Aranjirovkalar ясый, кимдер ситуациянын нәрсәдә икәнен белмичә торып, менә шушылай кармашып ятулар әлбәттә миңа ошамый. Бәлки ул бөтен җырчыларга зур чокыр ясап, бөтенесен шунда күмеп, үзе генә җырлап йөрисе килгән. Күрербез. Менә бер сорау туды шушы икән. Бүгенге көндә татар эстрадасында кемдер әйтә 400 җырчы бар, кемдер 800 дип кемдер Радик Артемьевтан сораган. Меңгә дә туладыр ул дигән фикер әйтте. Менә әсрәк кенә бәлки сирәкләү эшенә җырчыларны сирәкләргә тотынмадылар микән алар? Киметергә теләмиләр микән? Кемнәр? Барс медиа компаниясе бүгенге көндә. Белмим. Алар нәрсә уйлыйлардыр, аларның уйларын мин берничек тә белмим. Безнең менә шушында җыелган җырчыларны бары тик рәхмәт генә әйтәбез. Киләчәккә бездән җырчы иттеләр. Без һәрберебез төрле җирдә сольник концертлар белән йөрибез. Без бер-беребезгә инде мишәйт итмибез. Төрле җирдә йөрибез. Белмим калганнар. Коллегалар, сораулар. Рәхмәт. Микрофон мөмкинме? Лейсан Казантос, анда Артемий Артемьев дип сөйләшә башладыгыз һәм шул исәптән Элвин Грейның посты исенә искә төште. Берәрегез булса да моны берәр комментарий бирә алам бу турыда. Менә бу эштә Радик Артемьев кына гаепле дип саный ул. Рәхмәт.